Чираттагы кытлау сәламебез Тольятти шәһәренә аша. Бүген үзенең 32нче туган көнен якташыбыз Мунзафаров Илдар каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән яраткан хатыны Диана, балалары Элиночка һәм Аминчик ихластан кытлыйлар. Җаным, бәгърем, кояш нуры. Көзге кояш нурларына күмелеп килгән туган көн бәйрәмең котлы булсын. Синең белән бергә пар канатлар булып, тормыш сукмагыннан атлавыма мин бик шатмын. Танышуыбызның беренче көннәреннән үк мин тормышымны чын мәгънәсендә бәхетле итә алучы кеше нәкъ син икәнлеген аңладым. Безнең гаилә корыбызга инде 8 ел. Шул вакыт эчендә мин сине сайлавыма бер генә тапкыр да үкенгәнем булмады. Син иң саф, иң ачык күңелле, мәхәббәтле, аңлый белүче, кайгыртучан ир һәм бик яхшы, ягымлы әти. Мин һәр вакытта да әти-әниебезгә шундый искиткеч яхшы, игелекле кеше, тугры дус, ышанычлы ир, җылы күңелле әти тәрбияләп үстергәннәренә рәхмәт укып яшим. Син булмасаң, сөеклем дип мин кемгә дәшәр идем? Мәхәббәтнең бөек көчен тоймыйча яшәр идем. Минем шиксез шатлыгым да, бәхетем дә син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Мәрхәмәтле булган язмыш бергә бәйләгән юлларны. Аннан әти, әни иткән, үстерәбез балаларны. Кадерлем, синең белән мин чын мәгънәсендә хатын-кыз бәхетенең нинди булуын аңладым. Олы рәхмәт сиңа. Аллаһы берүк безнең бәхетебезне күпсенмәсен иде. Әле бик озак еллар иминлектә, һәр туар таңга сөенеп яшәргә насыйплар кылсын. Бүгенге көн бүләк итсен сиңа күңелләрдән җылы нурларны. Озын гомер, саулык бирсен Ходай, насыйп итсен имин елларны. Әткәйбез, сөеклебез, котлы булсын туган көннәрең. Юлларыңа гөлләр сибелсен. Назлап искән яз җилләре сиңа бәхет, шатлык кына китерсен. Кадерле Илдар, киләчәктә дә хатыныгыз Диана белән тәүге хисләрегезне тапламыйча, берегез өчен берегез җан атып, хөрмәт итеп яшәргә, тигез мәхәббәттә туган сөекле балаларыгызның чын кеше булып үсүенә ышанып, гомер итәргә язсын иде. Хәзер аларның музыкаль бүләген рәхим итеп тыңлагыз.